Кеше тормышы төрле борылышларга душар. Аның язмышында нәрсәләр генә булмас. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры премьерага дәшә. Утка ышкан күбәләктәй спектакле турында Татарстанның халык артисты Сәкинә Минханова белән әңгәмә корырбыз. Сәкинә ханым, саумысыз, хош килдегез. Исәнмесез, Сәкинә ханым. Исәнмесез. Шуннан да сезнең тормышыгыздагы, язмышыгыздагы соңгы вакыйгалар белән бу премьерның исеме тәңгәл килә дип әйтергә була. Утка ышкан күбәләктәй сез 39 ел үзегезнең тормышыгызны, сәхнә тормышыгызны Әлмәт театрына биргән, багышлаган кеше һәм сез бүген дип әйтте түгел инде 1 ел дәвамында Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында хезмәт итәсез. Менә бу күчеш сезгә ничек тәэсир итте? Ничек дип әйтим, без моңа инде алдан әзер идек, чөнки без моннан ничәдер еллар элек монда без күчәргә тиеш идек. Һәм безнең бу сузылып килде тормыштагы ниндидер каршылыклар аркасында. Шуңа күрә biz моңа әзер, шуңа күрә әллә нинди кичерешләр, әллә нинди авырлыклар булмады. Тетрәндерерлек булмады. Тетрәндерерлек булмады. Димәк, бу сезнең Казанга күчү теләге белән барлыкка килгән фикерме? Әйе, Казанга күчү теләге белән һәм инде тагын аның бер ягы бар. Минем бөтен туганнарым да Казанда, һәм моннан 80 километр ераклыкта минем туган авылым. Димәк, ан тартмаса да жан тарта булган инде. Сез хәзер туган ягыгызга да якын һәм мәркәзебездә яшисез, Кәрим Тинчурин театрында иҗат итәсез. Менә бит әле бу театр. Ниһаять, сезнең катнашта яңа премьера. Премьера хакында сөйләшсәк иде. Әсәрнең авторы, жанры? Әсәрнең авторы Нәбирә Гыймаддинованың Ут чәчәге әсәре буенча, хикәясе буенча эшләнгән, аның инсценировкасы Тәслимә Хәләф, мәрхүм безнең арадан менә күптән түгел генә киткән. Рухына дуга булып бирсен. Амин. Һәм инде бу безнең бу спектакльне куя Татарстанның халык, Рәсәйнең атказанган артисты Зөфәр Харисов. Бу драматик спектакль. Романтик спектакль бу безнең. Эштәлеге нидән гыйбарәт? Biraz гына булса да тамашачыларыбызга сөйләп китик әле. Буның эштәлеге беләсезме, монда хатын-кыз язмышы. Монда безнең менә төп героебыз Мөнәвәрә, аны уйный безнең Татарстанның атказанган артисткасы Гүзәл Гайнуллина. Һәм ул бик матур, бик шәп итеп башкара, мин менә кырыйдан гына карап торам. Аның эштәлеге менә шул бер җөмлә белән Мәхәббәт, сыңарып килгән мәхәббәт, ачы язмышлар монда дөресен әйткән вакытта. Менә минем мәсәлән үземнең образымдагын шулай ук, ничек дип әйтим икән, шул утка ышкан күбәләктә инде хатын-кыз язмышы, алар һәр вакытта да шулай дип уйлыйм мин. Тамашачы ничек кабул итәр икән, ничек уйлыйсыз? Минемчә, тамашачы моны бик матур кабул итәр дип уйлыйм. Чөнки мондый әйберләрне, мондый әсәрләрне, мондый спектакльләрне халык бик ярата, чөнки бу халыкчан булачак. Аның бит режиссеры дагы халык артисты. Менә режиссер артист белән мондай профессионал режиссер арасында бик күп айырмалылар бар бит, бит. Менә артист, режиссер ул сәхнәгә спектакльне халыкка ярата торган иттереп белеп куя. Нишләптер? Амин, шулай була күрсен. Тагын берәр яңа спектакльләрегез бармы әле, көтеләме бу театрда? Яки инде килеп тә инде кайбер спектакльләргә вод ясау дигән әйберләр була. Андый тәҗрибә юкмы әле? Булды. Мин инде «Их алмагачлары» дигән спектакльгә водка кирдем. Һәм аны үзебезнең артистларыбызның әйтүе буенча матур гына башкарып чыктым. 2 сәгать эчендә кирдем янда. Сез 2 артист менә хәзер вод дип сөйләшәсез. Ә бит театрда эшләмәгән кеше аңламый моның нәрсә икән. Менә спектакль бит инде ул башта автор пьесасын кабул итәләр театрда, аңа рольләрне бүлеп тараталар артистларга, режиссер бу эшне бөтенчә башкара. Бу эш тулаем спектакль сәхнәгә менгәнче, пьеса сәхнәгә менгәнче спектакль булып, ким дигәндә 3 айдан ел ярымга хәллек вакыт үтәргә тиеш. Менә шул репетицияларга йөреп тормыйча кисәк кенә спектакльгә керү, ул вод дип атала. Менә бу вод булай.
Демәк, сездә дә мондай имтихан булды. Булды, 2 сәгать içinde кіріп кеттім мен анда. Субханалла. Һәм димәк сезне Сәкинә ханым шул их алмагачларында һәм инде яңа чыгачак премьера Уткашкан күбәләк тәй дигән спектакльләрдә күрергә мөмкин Тинчурин театрында. Әйе. Афәрин. Без сезнең Килүегез өчен өчен бик зур рәхмәт. ихластан шатбыз. Ни өчен дигәндә, чөнки 39 ел бер театрга үзегезнең гомерегезне, иҗат юлыгызны багышлап та инде үзегезнең туган ягыгызга, нигезегезгә якынрак булыйм әле, шунда яшәп, эшләп калып, эшлим әле дигән теләк белән Казанга килү һәм яңа театрда, сезнең өчен яңа булган театрда эшли башлау, эшегезне дәвам итү, бу зур батырлык. Монда башка сүз юк. Һәм сезгә шул батырлыкта бары тик уңышлар һәм сәламәтлек телибез. Рәхмәт сезгә бик зур. Премьераның кашан икән сораган тукмыйт. Киләсе атнаның якшәмбе дүшәмбесендә. Булды. Килегез. Уңышлар сезгә, кунакка килгәнче рәхмәт яусын.